kuyseler bergen hudun bar Keya udun haylargan tinem Bu yigitler haylanam Keya wimiter Yuqa erim itmele unem Yerde tırnakta ukeretten Şalağayın ağıda Tavda yuğu duralga kelgende Yerde tırnakta ukeretten Şalağayın ağıda Tavda yuğu duralga kelgende Yerde tırnakta ukeretten Şalağayın ağıda Tavda yuğu duralga kelgende Yerde tırnakta ukeretten Şalağayın ağıda Tavda yuğu duralga kelgende Şalağayın ağıda Tavda yuğu duralga kelgende Yerde tırnakta ukeretten Şalağayın ağıda Tavda yuğu duralga kelgende Атакан kuyseler bergen hudun bar Keya udun haylargan tinem Bu yigitler haylanam Keya wimiter Yuqa erim itmele unem Баран заманда яшәгән дидек. Сәнмесез килдек без бит бош кылдырганы көчтән чыгып килдем. Тәмле булсын шатлык китерсен бәдәш оныттым мин. Сәлам җибәрергә әни кушты ләгә инде нишлисең. Тәмле башы һәлә кунак булып ишекне син биклисең. Мин күрәкмен, үзем сәлмен. Юлны сәлмен. Jamais, nos vamos na
детвора, топырлата до утра. Если кто играть не будет, ярай, все, давай пока. Уйнайық тилек, тудырмы икен йөрәк. Бездән безгә кем кирәк? Что вы тут делаете, Реклама Тюльганского птицекомплекса. Я ща охрану вызову. Бездән безгә кем кирәк? Down, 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 down. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. И он делает вот так. Вау! Нормально. Было бы классно, если бы в клипе снялся Элвин Грей. У меня есть идея получше. Подкаст. Сколько ты зарабатываешь? 3 миллиона. Это в рублях? Это в день. В чем секрет твоего успеха? Смотрел «Волк с Уолл-стрит»? Да. Вот, по мне снимали. Да? А у нас в гостях сегодня был Радмир Каймакский. Коймакский. Каймак — это сметана, а коймак — это блин! Күк кирәк. Үй янында үзе. Ак кирәк, күк кирәк. Мәхәббәтте күрде. Ак кирәк, күк кирәк. Күрһәм искә алам. Ак кирәк, күк кирәк. Тик ул уен ине. Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк тә күк кирәк. Шартын белергә кирәк. Кулдарды без үзмәһәк тә еңер без еңелерәк. Ак кирәк тә күк кирәк. Шартын белергә кирәк. Кулдарды без үзмәһәк тә еңер без еңелерәк. Собралась детвора, топырлата до утра. Если кто играть не будет, ярай, все, давай пока. Уйнайық тиләп, тудырмы икен йөрәк. Бездән безгә кем кирәк? Down, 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 down. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Так, стоп! Вы что тут опять халықты ограбление делаете, наступать на граблентерға инфосыгайым? Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Срочные новости! Задержан очередной инфо-цыган! И так будет с каждым. Голосуйте за партию. Халык знает. Хазе, когда шажить? И вот так новостями заканчивается наш сюжет. Нормально. А как мы закончим клип? О, кстати, вы умеете играть на инструментах? Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк? Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Ак кирәк, күк кирәк. Бездән безгә кем кирәк?
Erişip min aklımna Görmeyin sensiz yılını Uzak berledir taşka Bilmeyin bernisinden başka Sağından yürek sinetli akıllan Ey bırçılıp yata şu halde Harap kına bulup koymazsan Canım sinetli akıllan Ey bırçılıp yata şu halde Harap kına bulup koymazsan Tanda alalım sensiz Kermi düşlerime tez Günü yaratadır ihlas Sindi batajanda Yürek sinetli akıllım Ey bırçılıp yata Şul halde